Кама-Тамагы районы территориясындагы Юрьев мәгарәләре популяр ял итү урыны булып санала. Моңа кадәр туристлар өчен куркынычлы саналган әлеге урын ниһаять тәртипкә китерелде. Яңартылган туристик объектны хәбәрчебездә күреп кайтты. Сезон барышында биредә меңләгән кеше була ала. Моңа кадәр бу урын җимере хәлдә иде. Еш кына ял итү имканиятләр белән тәмамланды, хәтта үлем очраклары да булды. Бер ел элек фаҗига була. Альпинист кыз биеклектән йөгереп төшә. Аны озак күтәрәләр, кыйммәтле вакыт югала. Ашыгыш ярдәм машинасында гомер эзлә. Хәвефле очраклар мәгарә тирәсендәге территорияны цискләндерү концепциясенә көчле йогынты ясады. Надо было сделать это так, чтобы это стало безопасным, доступным, комфортным. Бу эшне башкарып чыгарга кирәк иде, чөнки кешеләр иминлегеннән дә кадерлерәк нәрсә юк. Туристларга яңа мөмкинлекләр ачылды, уңайлы мөхит барлыкка килде, инфраструктура булдырылды. Бу территорияның хуҗасы бар. Эшләрне ведомстволардан, оешмалардан һәм белгечләрдән тулы бер команда башкарган. Мәсәлән, архитектура десанты бюросы безгә Горький Әмәт урманы яки Кабан күле яр буен төзекләндерү буенча билгеле. Монда хәзер баскычлар, утыргычлар, өстәлләр, күрсәткеч такталар куелган. Төзекләндерүнең сыйфатын бәяләделәр инде. Все очень нравится. Есть замечательные скамеечки. Если устал, можешь сесть, отдохнуть, попить что-нибудь, поесть, как люди там сидят. Но то, что мы пока видим, нам вполне нравится, потому что тут есть указатели и раздельный сбор мусора. Яктыртуны оештырырга вәгъдә итәләр. Энергия чыганагы, кояш панельләре әзер. Бу инфраструктура кешеләрне, бизнесны җәлеп итә башлады. Устройство, да, стало удобней. В плане того, сейчас, если еще будут разработан визит-центр и санузлы, и то, что люди приезжают. Төзекләндергәч уңайлыклар артты. Хәзер визит үзәге һәм санитария үзелләре дә эшләнсен иде. Кешеләрне дә урнаштырырга кирәк. Шул ук төшү юлында уңайлы шартлар булдырылды. Юрьев мәгарәләре тирәсендәге территорияны төзекләндерү дәвам итә. Табигать һәйкәленең үзенә, иске гипс шахталарына әлегә кагылмыйлар. Аның теләсә кайчан ишеле куркынычы бар. Әгәр анда була калсагыз, бу урынның барыбер хәвефле икәнлеген исегездән чыгармагыз, сак булыгыз. Фәнис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.